9 июль көнне бөтен дөнья мөселманнары төп бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаетен каршы алачак. Ел саен ул Зөлхиҗә аеның 10 көнендә билгеләп үтелә. Республика бәйрәмгә ничек әзерләнә? Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиязов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, барыгызны якынлашып килүче бәйрәм белән. Инде гадәттәгечә тамашачыларга аңлатсак иде, менә Корбан бәйрәменең төп асылы нидән гыйбарәт икән, Равил? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле кардәшләрем, әүвәлән рөхсәт итегез, инде һәр мөселманның җанының, рухының ватаны булган изге җирләрдән мөфтиебезнең, хөрмәтле мөфтиебезнең сәламнәрен тапшырып калырга. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Раббул Гыйззә рәхмәте илә ошбу елның да мөбарәк корбанына ирешергә насыйп кылса иде. Сез әйткәнчә, 9 июль инде Зулхиҗҗәнең 10 көне. Бөтен галәм мөселман ошбу көнне, ошбу сәгадәт булган көнне шатланып, сөенеп көтә. Олуг булган гамәл, гыйбадәт, ошбу корбанлыкларын чалырга, бер-берләренең хәлләрен белергә, хәйр-ихсан, сәламәтлек бер-берләренә теләргә. Раббыбыз Аллаһ изге китабы Куръани Кәримендә «Фасалли ли раббика ванхар», Раббың Аллаһ ризалыгы өчен намазыңны торгыз, намазыңны укы, корбаныңны чал диеп әмер итте. Шуңа да мөмин мөселманнар бөтен калеб, күңелләре, ниятләре белән ошбу изге гыйбадәткә алыналар. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә рәхмәте белән кабуллардан кылса иде, хәсәнәтләрен әйләсә иде. Инде елдагыча җөмһүриятебез, инде мәчет мәхәлләләребез җиң сызганып, хәзрәтләребез инде ошбу изге эшкә алына. Кардәшләребезнең, халыкның хаҗәтләрен инде аклау, ярдәм итү, башкарып чыгу, инде кардәшләребез вакытында корбаннарын чалсын диеп, ошбу изге хәерле гамәлләрен үтәсен диеп, ошбу көндә күп инде хәер сәгадәт чаралар оештырыла, гамәлләр башкарыла, Аллаһ Тәгалә рәхмәт илә кабуллардан әйләсә иде. Алар турында аерым сөйләшербез, әйе. Кемгә фарыз? Монда Рөстәм хәзрәт, монда бит инде әлеге бәйрәм ул бары тик корбан чалу белән генә чикләнеп калмыйдыр. Менә шул хакта сөйләсәгез. Бу мәсьәләдә җитди караганда инде, кемгә фарызлыгын караганда, хәленнән килгән һәрбер кеше корбан чалырга тиеш дигән гомуми төшенчә бар. Әлбәттә, ул безнең казыйлар тарафыннан расланган акча микъдарына килгәндә, анда 30, 32, 35 мең тирәләре акчасы булган кеше, һәм бу акчасы аның буш яткан кеше, әлбәттә, хезмәт бернинди эштә кулланылмаган кеше, әлбәттә, аңа корбан чалу ваҗиблык дәрәҗәсенә күтәрелә, ягъни аңа ул йөкләмә буларак ята. Мәҗбүри дигән сүз инде. Әйе, мәҗбүри дигән сүзне аңлата. Һәм шул ук вакытта без монда инде берәй бер аңларга тиешбез, кешенең акчасы булмаенча, аның көтүе булу ихтимал. Әлбәттә, ул минем кул астында 35 мең акча ятмый, ләкин анда 100, 150, 200 сарыгым бар, димәк, мин чалмасам була дип уйларга тиеш түгел. Бу кеше, әлбәттә, шулай ук хәлле кеше булып санала, әлбәттә, ул корбан чалу аңа шулай ук ваҗиб була. Һәм инде шулай ук шулар арасына керә, мисал өчен, кеше үзе кул астында аның мал мөлкәте юк, ләкин берәр дин кардәше аңа әйтә, кардәшем, быел син хафаланма ди, мин синең корбан чалуыңны, ваҗибыңны үтим синең өчен, синең исемеңнән корбан чалыныр өчен акча мин бирәм дип куйды икән, шул мизгелдән бу кешегә ул йөкләмә өстенә ята, ул анардан баш тартырга хакы булмый. Юк, кирәкми дип әйтергә ярамый аңа, ул әйтергә тиеш, Аллаһ Тәгалә риза булсын дияргә тиеш, һәм бу кешенең изгелеген кабул итеп алырга тиеш булып санала. Шулай ук менә без инде күп кардәшләребез хаҗга да китте. Хаҗ мәсьәләсендә дә шулай ук, әгәр дә берәр кеше, хәлсез кеше, мал мөлкәте булмаган кеше, аңа башка бер кеше акча бирде икән, алар фарызын үтәмәгән булды икән, бар хаҗыңны кыл дип аңа акча бирде икән, хаҗ кылырлык, ул хаҗ кылырга аңа өстенә шулай ук фарыз була. Хаҗ белән корбан уларның инде бәйләнеше ике кул бергә бәйләнгән кебек. Ник дисәң, алар бөтен бу вакыйгалар Ибраһим пәйгамбәр белән Исмаил пәйгамбәрнең вакыйгаларына баглана, шунда барып тоташа. Бездә һәр елны кемнәр хаҗга бара, алар урында, шул урында бөтен Ибраһим һәм Исмаил галәйһиссәлам ике пәйгамбәр арасында булган вакыйгаларның искә төшереп, алар атлаган урыннардан атлап үтәләр. Ә анда бармаганнар инде, алар Корбан гаетенә киләләр. Әйе, менә Фаил әфәнде дә безнең хаҗдан кайтты. Фаил әфәнде, менә шул уңайдан сез аңлатсагыз иде. Чыннан да бүген Корбан бәйрәменә генә түгел, гомумән милли бәйрәмнәргә дә мөнәсәбәт төрле бит бөтен кешеләрдә. Башка илләрдә гомумән аерыламы ул Корбан бәйрәменә мөнәсәбәт? Нәкъ менә бәйрәм көне итеп кабул ителгәнме ул, ял итәләрме ул көнне? Шул ук менә бездә бара торган бөтен вакыйгалар дип әйтик, чаралар, алар башка җирдә дә нәкъ менә шул укмы? Дөрестән дә, Алланың рәхмәте белән хаҗда буларга насыйп булды. Һәм инде мин журналист буларак кына сезнең соравыгызга җавап бирә алам, әмма башка бик күп илләрдә булганым юк, ләкин менә журналист буларак инде берничә ел дәвамында кызыксынып барам. Корбан бит инде ул Аллаһы Тәгаләнең безгә вәҗиб итеп әйтелгән боерыгы, әйе бит. Һәм мөселман илләрендә, әлбәттә, Корбан бәйрәме ул зур бәйрәм буларак билгеләп үтелә. Гомумән, безнең динебездә бит инде өч зур бәйрәм бар әйеме мөселман өммәтендә. Ул Гает бәйрәме, Корбан бәйрәме һәм Җомга безнең әйе бит. Калган бәйрәмнәр инде ул безнең ватандашларыбызның бәйрәме, безнең мөхитебезнең бәйрәме, гореф-йолаларыбыз әйеме. Без әлбәттә аларга да зур ихтирам белән карыйбыз, ләкин Корбан инде ул аеруча олуг безнең иң якын бәйрәмнәребез. Чөнки ул Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган бәйрәм. Ул дөньяви гына бәйрәм түгел, ул безне ахирәт белән бәйли тора һәм безнең ахирәттә дә бәхетле итә торган, ахирәттә дә без шушы бәйрәм рухы белән рухлана торган бәйрәмебез һәм ул дөнья бәйрәмнәреннән аерылып тора. Шуңа күрә кайсы гына илдә яшәсәләр дә, мөселман өммәте әлеге бәйрәмгә бик зур ихтирам белән карыйлар һәм аны шартын китереп үтәргә тырышалар. Менә мин журналист буларак күзәтеп бара идем, әле берничә ел элек кенә әлеге бәйрәм ул ничектер күбрәк техник яктан гына ничектер үткәрелә иде шикелле. Корбан чалу һәм шуның белән ничектер бер яклы гына кебек иде. Ә хәзер ул рухи яктан да күбрәк менә кеше аңлый. Чыннан да корбан китерү ул Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешү. Җәннәткә инде шулай ук якынаю һәм гомумән Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтәү. Әле берничә ел элек кенә безне теге массакүләм мәгълүмат чараларыннан шәһәр урамнарында уйнап яткан хайван сөякләре, анда башлары, сарык башлары, эчәгеләрен күрсәтәләр. Безне ничектер шулай итәргә тырышалар. Хәзер инде Аллаһның рәхмәте белән әйме менә башка мөселман илләрендә дә, безнең республикабызда да, менә безнең республикабызның ил башыбызның Рөстәм Миңнехановның һәм Камил хәзрәт Сәмигуллин мөфтиебезнең тырышлыгы белән, Казан шәһәре мэриясенең тырышлыгы белән, хәзер безнең гомумән мөселман кардәшләребезнең тырышлыгы белән әлеге бәйрәмебез ул безнең шундый цивилизацияле, шундый нурлы, шундый якты, шундый матур дәрәҗәгә күтәрелеп килә. Ансы да бик мөһим, әйе. Һәм ул киләчәктә дә шулай барсын иде. Аның асылын менә чын мәгънәсендә инде кан кою, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә әйткән бит инде Аллаһ Тәгалә. Безгә аның ите дә кирәкми, Аллаһ Тәгалә яме, каны да кирәкми, йоны да кирәкми. Безнең тәкъвалыгыбыз, безнең Аллаһ Тәгаләне яратуыбыз кирәк. Аллаһ Тәгалә кушкан икән, монда инде сорау биреп торырга кирәкми, әмма Аллаһ Тәгалә законы ул аның. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне мизгел эчендә юкка да чыгара ала, атомнарга, молекулаларга тарката ала, безне сыный ала, әмма ә инде менә шушы сынауларга бирешмәс өчен Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтен үзебезгә кабул итү өчен һәм әлбәттә инде аның яраткан бәндәләре булу өчен ахирәттә дә, дөньялыкта да шушы бәйрәм ул искиткеч бөтен илләрдә дә зур мәртәбә белән уздырыла. Чыннан да халык аңлый башлаган микән, Наилә ханым? Бүген асылы монда бит әле күпме кагыйдәләр дә бар, алар турында аерым сөйләшербез әле. Менә шул цивилизация ягыннан дип әйтәбез, нәкъ менә аның ничектер матур якларын күрү, теге тискәре якларына игътибар итмичә дип әйтик. Гомумән хәбәрдармы бүген халык әлеге бәйрәм турында? Чөнки ел саен без аның турында сөйләргә тырышабыз, безнең тапшыру кысаларында да, ләкин барыбер сораулар күп. Шул ук интернеттан карасаң да, кемгә ничек дип бүген артык мәгълүмат бәлки артыгын күбрәктер. Халык бүген чыннан да аның төп асылын беләме сезнеңчә? Мин шулай әйтердем, күзәтүем буенча халык әле менә ачыла гына бара. Йөрәкләрен, калипларын ача гына баралар. Һәм инде елдан ел менә аларның кызыксынуы, аларның ислам кануннарына якынаюы халкыбызның артканнан арта бара. Менә Фаил әфәнденең сүзләренә кушылып, тагын бер хатын-кыз буларак, әни буларак бер җөмлә белән корбанның халкыбызга кирәклелеген аңлатыр идем. Чөнки бар әле яшьләр, кемнәр әле дини кануннарны белеп бетермиләр. Һәм инде аларга әти-әниләре әйтәләр, корбан чалыгыз. Алар бит инде чалырга чалалар, әмма ләкин ни өчен чалына? Менә йөрәктән, эчтән әле аңлап бетермәскә дә мөмкин. Менә мин шулай дип истәр идем. Корбан чалуның заруратын ул менә бер елга, бер ел дәвамында бу корбаннан алып икенче корбанга кадәр шушы корбан, чалынган корбан кабул булса, кабуллыкка ирешсә, Аллаһ Субхану ва Тааля тарафыннан бер ел бәла казалардан адәм баласын саклый. Менә бер елга сакчы фәрештәләр һәм рәхмәт фәрештәләре шушы бәндә янында була. Менә шуның эчендә корбан чалуны инде инкар итмәскә һәм тырышырга кирәк. Шуны да аңларга кирәктер. Әйе, чыннан да, Идрис әфәнде, монда кагыйдәләр дибез, ел саен үзгәрә дибез, әле менә бу санитар таләпләрдә безнең берничә ел элек ковид башланган иде. Хәзер инде ничектер кагыйдәләр алай кырыс булмаса да, барыбер корбан чалуга, әйткәнебезчә, безнең таләпләр барыбер югары. Билгеле урыннарда башкарылырга тиеш ул, билгеле таләпләр үтәлергә тиеш. Менә нәкъ менә сез үзегезнең хезмәтегез тарафыннан мондый тикшерүләр эшләп барамы һәм гомумән Казанда, безнең республикада андый урыннар күпме? Хөрмәтле телевизор караучылар, минем әйтәсем килә, бу ковид булган елларда да без үзебезнең яктан ветеринария, санитария таләпләрен үтәлеш һәр вакытта контрольдә тоттык. Чөнки менә алып карый, елдан ел бу арта бара. Бүгенге көндә менә бу елгысы елга шәһәр, Казан шәһәре буенча гына да 17 урында тиешле таләпләргә китереп корбан чалу урыннары мәчетләрдә булдырылды. Бу 17. Татарстан буенча 39 дибез инде. Тагын 22 мәчетләрдә. Әйе, бу бик яхшы күренеш, бу кирәкле күренеш, әмма ләкин минем әйтәсем килә, чөнки без елның елында, соңгы 1-2 елда, конечно, кими башлады. Менә бу несанкционный завоз дибез инде. Документсыз, рөхсәт кәгазьләре булмыйча, ветеринария рөхсәт кәгазьләре, аннан соң чит өлкәләрдән авыру теркәлгән. Бу авыруларга беренче чиратта мин критерием менә оспа авис дибез инде сарыкларның, ул безнең бик начар авыру инде. Дагестанда күбрәк елы якларда менә бу. Кешеләрне куркытып бетермәгез алай, фикерегезне онытмагыз. Әйе, без рекламадан сөйләшербез әле мохтаҗларга, итне гомумән кайларга таратырга була. Бу хакта да без берничә минуттан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы 9 июльдә безнең мөселманнарның төп бәйрәмнәренең берсе Корбан гаете көтелә. Идрис әфәнде, менә сөйли башлаган идегез, рөхсәт ителгән урыннар һәм мөмкин булган авырулар дип. Менә чыннан да моңа карата таләпләр җитдиме? Без инде һәрвакытта авыруны дәвалаганчы, без аны теркәлгәнче, без аны профилактика үткәрергә тиеш. Шулай бит, булдырмау. Булдырмау барыбызның үзебездән тора. Без менә куслар безнең бар, алып кайтырга кемнәр каян чит илдән алып керергә телиләр икән, сарык булсын ул, сыер җенесеме, һәр вакытта рөхсәт кәгазе дә ала алырга мөмкиннәр. Без инде, бездә бит статус бар, менә кайсы регионнардан, өлкәләрдән рөхсәт ителә. Бигрәк инде без элек-электән соңгы 2 елда да Чуваш өлкәсеннән алып керәләр бит инде безнең күп. Алар белән тиңдәш, анда күп татар халкы да яши. Алар инде бөтен рөхсәт кәгазьләре белән кертәләр. Шулай үзебездә республикада җитәрлек күләмдә баш саны җитәр дим мин. Чөнки без инде җиде мең ярымнан иң күп елларда где-то бер ун мең ярым, унбер меңгә якын сарык безнең исәпләнә инде корбан чалына. Бу инде дөресен әйткәндә күп тә түгел, аз да түгел. Шуннан соң Самар өлкәсендә менә безнең бруцеллез дигән авыру бар. Мин нәрсәгә шул авыруга тукталасым килә, чөнки соңгы елларда, менә соңгы бер-ике елда кешеләр арасында бу кешеләргә дә зыянлы. Шуңа күрә каян да алып кайтырга, менә ул бигрәк тә безнең активлаша, корбан чалырга бер-ике көн калгач, машиналарга, газельләргә, кечкенә машиналарга кем каян китерә, монда инде объявлениелар, алар бик сак булсыннар иде. Тикшерү булырга Тикшерү тиеш. үтәргә иде. Рөхсәт кәгазе юк икән, андый бигрәк тә ул әле бәясе дә аның киметелеп сатыла. Чөнки аларга бит кәгазе булмагач, рөхсәт булмагач, хәзер бит инде интернетта көчле эшли, сайтларда да. Шуңа карата минем әйтәсем килә, шул сүз уңаеннан, шушы чыгышымда өстәп әйтәсем килә. Сак булсыннар, килде кирәкмәгән, алып сатарлардан алмасыннар иде. Әйе, тагын бер мәсьәлә, мөһим мәсьәләгә тукталабыз. Итне кая тапшырырга һәм гомумән бүген ничектер заманасына яраклашу дигән күренеш тә бар бит. Кемдер хәтта өеннән чыкмыйча да инде корбан чалдырырга мөмкин. Динар, менә шул уңайдан сезнең фонд нинди эш башкара, итне кая тапшырырга мөмкин? Гомумән кешегә каядыр бару, әлеге урыннарга барып, үзләренә бүген корбан чалдыру мәҗбүри түгелдер бит? Юк, әлбәттә, әгәр дә хәзерге вакытта, хәзерге заманда, әлбәттә, бик җиңел. Әгәр дә кеше, мәсәлән, аның мөмкинлеге юк икән, ләкин акчасы бар, ул шалтыратып, инде акчасын гына җибәреп, шушы корбанны чалдырып, инде хәтта өчтән бер өлешен китереп тә бирүче җирләр бар, хәтта гомумән бар өлешен дә мохтаҗларга тарата торган җирләр дә бар. Ул мәшәкатьсез ул эшне башкара ала. Ә кайларда тапшырырга була бүген? Гомумән, менә мохтаҗ, әгәр дә синең таныш мохтаҗларың юк икән, күрше тирәдә дә юк икән, ул итне бүген кайларга тапшырырга мөмкин? Беренче чиратта инде безнең менә әгәр дә кеше корбан чалгач, ул бит инде беренче чиратта якын тирәләрдә авылдашлар, күршеләрне карыйсың, әйме, әгәр дә алар арасында мохтаҗлар булса, әлбәттә, үзең аларга өләшсәң, бу өстеңнән төшә инде. Ләкин бар кешеләр, кемнәр андый кешеләрне таба алмый һәм гомумән шикләнә, ул очракта инде әлбәттә безнең Диния нәзарәтебезнең Зәкят хәйрия фонды бар, мәсәлән, һәм инде анда шалтыратып, әлбәттә, алар бар эшен дә башкаралар, инде мәшәкатьсез мохтаҗларга да ирештерәләр, анда Мәчетләргә шалтыратып килеп була. тә бирә алалар дигән Әйе, нәрсә әйе, дә бар, әйе. әлбәттә. Равил хәзрәт, менә без кемнәргә фарыз дип әйттек, ничек башкарыла ул гомумән? Кемгәдер атап чалына, аннары шул ук сораулар торган мөмкин, ир-атларга, хатын-кызларга бүленү бармы бу очракта корбан чалганда дип, хатын-кызлар катнашырга тиешме дип инде. Аннары шул ук яңа туган балаларга, сабыйларга корбан чалу дигән күренеш тә бар бит безнең. Менә шул хакта тәфсилләп сөйләсәгез иде. Әгәр дә чал тарихыбызга карасак, менә быелгы ел динебез исламның кабул ителешенә бер мең дә бер йөз еллык. Менә бу гореф-гадәтләребез, дини йолаларыбыз, Раббыбызның кушканнары ничәмә буын тапшырылып килеп, бүгенге көндә безгә дә иреште Аллаһның рәхмәте илә. Шуңа элек-электән бабайларыбыз, әбиләребез шу гыйбадәткә олуг итеп караганнар, ошбу гамәлне кылганнар. Инде бу гамәлгә дә бик ныклап әзерләгәннәр, әзерләнгәннәр. Корбанлыгын да матурын карап, тәрбияләп, матур иттереп, Раббым Аллаһ кабуллардан әйләсә иде диеп, Раббым Аллаһ разый булса иде бу гамәлне башкарганнар. Динебез ислам, менә хөрмәтле Рөстәм хәзрәт тә әйтеп узды, нисаб билгеләп куйган. Инде күп халык нисабка да карамый, Аллаһ ризалыгы өчен елда чала. Бәлки моның акчасы да юктыр, әмма ләкин булдыра, хасил итә, эзләп, әзерләп куя, корбанын чала. Әгәр дә гаилә башлыгы Раббыбыз Аллаһның ризалыгын өмет итеп инде ул гаилә хуҗа икән, чала икән корбанлыгын, аның исеменнән дә, гаиләсе исеменнән дә иншалла рахман китә корбанлыгы. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Пәйгамбәребез дә ликулли шә'ратин хасана, һәрбер теге саен хәсәнәт бар бит диеп. Шулай ук сорау булды, хатын-кыз карап торырга тиешлеме диеп. Мәсәлән, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шулай кызы Фатимага да мөрәҗәгать иткәнен беләбез. Эй кызым Фатима, кил карап тор. Карап тор, дөреслектә беренче тамган каны илә адәм баласының хата кимчелекләре, гөнаһлары гафу кылына, ярлыкана диеп. Ягъни бу гамәл олуг булган гыйбадәт, Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә алып барган хәер ихсан гамәл. Шуңа күп кенә гаиләләрдә бар, шулай да тәҗрибә бар. Бер көнне хуҗа кеше икенче елга хатыны җәмәгать исеменнән, өченче елга улы кызы исеменнән, оныгы исеменнән алай да эшлиләр. Әгәр дә инде хуҗага үзенә корбан ваҗиб түгел икән, ул инде җәмәгать исеменнән дә, баласы исеменнән дә чала ала, ләкин шуңа игътибар итәргә тиешле. Җәмәгать исеменнән дә чалып була, бала исеменнән дә чалып була. Әмма ләкин шул әгәр дә нисабы бар икән, аның өстендә үзенең шулай ук корбан чалу ваҗиб булып ята. Ул да шуны онытмаска тиешле. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән кабул кылсын. Инде ошбу корбанлыкларның ите дә, каны да Раббыбыз Аллаһка ирешми, Раббыбыз Аллаһ мохтаҗлык юк ди. Һәммәсе үзебезгә. Ә яңа туган балаларга менә гакыйка корбаны Яңа дип туган әйтәләр. балаларга килгән вакытта да шәригатебездә инде гакыйка корбаны дигән исем белән аталган. Инде ир балабыз туса, шатлык, нигъмәт шөкрана йөзеннән инде ике сарык чалынса, кыз балага бер сарык чалына. Ягъни андый гамәл гыйбадәттә бар. Бу инде безнең мәзһәбебезгә карата мөбах булып, рөхсәт ителгән гамәлләрдән булып санала. Ягъни Раббыбыз Аллаһ рәхмәте илә һәрбер Аллаһның кылы изге ният белән, чын күңелдән изгелек, яхшылык эшли икән, Раббыбыз Аллаһ күрә. Шул корбанлык сәбәпле иншаллаһ тормышына бәрәкәт бирә, малына бәрәкәт бирә, хәятләрен имин кыла, бәла, афәт болытларын өстеннән ала иншаллаһ рахман. Ягъни адәм баласы шулай үзенең тамырына ныклап ябышып киләчәген барлый, тагын да бер елга иншаллаһ рахман әзерләнә ошбу изге хәерле гамәлгә. Аннары ул көнне бит инде безнең чаралар да иртәннән башлана. Рөстәм хәзрәт, менә кайчаннан башланачак, кайларда узачак ул? Аннары безнең күп кенә башка төрле чаралар дип әйтик, шул ук Корбан фестын әйтәбез без. Каралган, гомумән, кыскача гына менә программа белән таныштырсагыз иде. Безнең һәр елны диярлек менә шушы соңгы дистә елда дип әйтик инде, алга китешләр бар, бөтен мәсьәләләрдә алга китешләр бар. Ләкин беренче искә аласы килә инде, һәр районда, һәр районда Безнең бу корбанга кагылышлы шундый күмәк корбан бәйрәмен үткәрү чаралары каралган. Шулай ук, әгәр дә без алсак шәһәребезнең мәркәз якларын, бу Горький ял итү паркында безнең һәр елны диярлек соңгы 5 елда шул Корбан фест дип аталган чара үткәрелә. Һәм бу үзе безнең шәһәргә бер генә нокта түгел, шулай ук мондый чаралар якын тирәдә вакыты белән дә, һәм мин аларга бу мәсьәләдә сүз булганда һәрберсенең үзенең чарасын, вакытын төрле вакытта куярга һәр вакыт киңәш итеп киләм үзем теге Казан шәһәренең мөхтәсибе буларак. Шуңа күрә, мисал өчен, берсенеке фәлән вакытта башланса, икенчесе башка вакытта башлануны без тәэмин итәргә тырышабыз инде. Безнең Совет районына килгәндә, ул гаилә мәчете янында булгалы иде, һәр елны диярлек менә корбанга кагылышлы мероприятиеләр үткәрелә иде. Ул атамалар андый теге зур атамалар куелмаса да. Шулай ук безнең Таулы дип әйтик инде, Нагорный урысча әйткәндә бистәсендә мәчет каршында паркта шулай ук шундый зур корбанга кагылышлы чаралар үткәрелә. Һәм алар белән танышырга буладыр бит? Әлбәттә, без мөселман халкына бер шундый киңәш әйтәсем килә. Мин аны телефоннан шалтыратучыларга да киңәш итәм. Хәзер дә әйтеп үтәсем килә. Ниндидер чараларда катнашасыгыз килә икән, яки шушы корбан чалу урыннарын белешәсегез килә икән, сез Казан шәһәренең нинди мәчетенә керсәгез дә, ул мәчеттә, әгәр дә үзләрендә корбан чалына икән, алар үзләре әйтәчәкләр безне чалына дип. Үзләрендә чалынмый икән, алар әлбәттә иң якын корбан чалына торган мәчетне сезгә күрсәтә алачаклар дип мин инанып калам. Беренчедән, мөрәҗәгать итәргә кирәк шунда мәчетләргә. Наилә ханым, хатын-кызның роле нинди икән менә бу бәйрәмдә? Хатын-кыз мөселманнарын дип әйтик инде сез. Хатын-кызның роле зур, чөнки хатын-кыз ул балаларны тәрбияләүче, үстерүче һәм балалар белән менә шушы чараларны кунак итүче, кунак иттерүче дә. Инде хатын-кыз буларак иң беренче өйдә нур балкыту. Ул нәрсәгә? Чөнки ирең бит инде чыгып китсә иртән мәчеткә, әйтик, намазга, син аны инде тәмле ризыклар белән көтәргә тиешсең. Өйнең менә шушы, әйтәләр, камыр исләре чыгару, тәмле ризыклар белән инде шушы гаиләңне сыйлау. Элеккеге заманда менә кешеләр бер-берсенә кунакка йөри иделәр, шундый чор булды. Әле ул традициябез юкка чыгып бара. Шуңа күрә менә әйтеп китте хәзер Рөстәм хәзрәт тә, менә мәчетләр янында, кайдадыр тагын, менә Горький паркында әйтик, күмәкләшеп уздыра торган чаралар калкып чыкты. Алар нидән? Чөнки кешеләргә кайдадыр барырга кирәк. Чыгасылары килә, бәйрәм итәселәре килә, бер-берләре белән шатлыклары белән уртаклашасылары килә. Менә ул гаилә бәйрәме дип әйтер идем бу чараларны, бу бәйрәм чараларын. Һәм инде Горький паркында да булганым бар. Анда менә хатын-кыз буларак киләсең һәм дөрестән дә синең өчен ни кирәк, төрле-төрле әйтик чаралар, уеннар, төрле-төрле күңел ачу ысуллары барысы да оештырылган. Шуңа күрә бу көнне ял итеп, матур итеп бәйрәм итәргә дә була. Гаилә халыкны кызыксындырган ниндирәк сораулар бар нәкъ менә корбан буенча? Бүген гомумән шул ук материаллар, мәгълүмат җитәрлек дип саныйсыңмы? Беләсезме, инде менә минем телефоныма шактый гына СМСлар килә башлады. Әмма кайдан корбан алырга була, ничек аның тәртипләре яки корбанлыкларны тәкъдим итеп, әмма танышларымнан, дусларымнан шушы эш белән шөгыльләнүче махсус оешмалардан, кешеләрдән. Бу инде, димәк, без башка бәйрәмнәр турында алдан беләбез. Инде ноябрьдә үк чыршылар утыртып куялар, әмма кайберләре корбан бәйрәме, шушы безнең олуг бәйрәмебез турында әлбәттә мәгълүматны безгә мөмкин кадәр күбрәк ирештерергә кирәк хәзрәтләргә, массакүләм мәгълүмат чараларында. Һәм сезгә килер алдыннан гына мин интернетта матбугат турында менә анда элеп куйганнар иде, корбан чалуның тәртипләре, кемнәргә вәҗиб ул, ничек аның тәртипләре. Хәзер бит инде безнең Диния нәзарәте каршында колл-центр бар, үзәк бар, әмма гаилә мәчете каршында да башка инде хәзрәтләр, аларның һәрберсенә мөрәҗәгать итеп, үзен кызыксындырган. Һич югы шул, Рөстәм Хәзрәт әйткәнчә, мәчетләргә барып та сорарга була, әгәр дә андый мөмкинлек икән, өлкән буын вәкилләренең дә. Безнең тапшыру төгәлләнә, Равил хәзрәт, менә быелгы Корбан гаете бәйрәмен каршы алганда сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булып тора? Таяну ноктасы Раббыбыз Аллаһы Тәгаләдән иминлек, сәламәтлек, бәрәкәт тормышларыбызга сорау. Инде әлхәмдүлилләһ, хәятта, тормышта яшибез. Аллаһ Азза ва Җәллә иминлек, саулык, сәламәтлек бирсен, хәерле җәйләре булсын. Тагын да менә бер ел узып китәр, иншаллаһ рахман. Сау сәламәт хәлдә, имин хәлдә янә дә шул бәйрәмнәрне каршы алырга насыйп кылсын. Аллаһ Тәгалә корбаннарыбыздан кабул әйләсен. Барлык мөселман кардәшләрне бәйрәм белән котлыйбыз. Димәк, быел Корбан гаете 9 июль шимбә көненә билгеләнгән. Турыдан-туры трансляцияне сез безнең телеканал аша да иртәнге сәгать өченче яртыда карый аласыз. Исәнлектә күрешергә язсын.